Кадерле карындашлар, хөрмәтле дуслар. Керәшеннәрнең Сүрәкә халык фольклор ансамбле исеменнән барчагызны да халыклар бердәмлеге көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Кайгыларда бердәм булыйк дуслар, шатлыкларда бергә кайнашыйк. Нинди генә хәлдә булсак та без дуслар булып калыйк, аңлашыйк. Бәйрәм белән дуслар. Кадерле минем, керәшенем, сиңа тагын кем дип ничектәшим? Син халкымның асыл горур заты, ашык йөзле тыйнак керәшенем. Үз моңың бар синең, үз җырың бар, бәйрәмнәрең дисәң күп төрле. Үткән юлларың да серле синең, укылмаган китап шикелле. Кием салым, яшәү рәвешләре, борынгы тел, көй һәм моңнарың. Бабаң йолаларың мәңге яшәр, яшәр синең моңлы җырларың. Керәшенем асыл бизәгән дип, килә сиңа назлар төшсен. Ашык йөзең, тәмле сүзең белән, күгәрчәндә гөрләп яшәсин.